Нурлатлы Петр Григорьев шундай хәлдә кала. 83 яшендә булса да, дачасында яшелчә җиләк җимеш үстерә. 16 ел шулай эшли. Бик каралган чип-чиста дача кишәрлеге аның. Әмма рәсмиләштерергә тотынганда кыенлыклар килеп чыга. На моем участке числится... Минем җир кишәрлегендә башка хуҗа исәпләнә. Минем күршемнеке. Бу участок администрацияның 2001 елның 10 майында 418 номер белән чыгарылган карар нигезендә минем исемгә яңадан язылган. В данном случае мы видим драматичную ситуацию. Бер карасаң дача бар, шул ук вакытта юк та кебек. Биредә документларга карасаң барысы да тәртиптә. Милеккә хокуклы булу турында таныклык, администрация карары, яңадан җир кишәрлеген рәсмиләштерү, ягъни бөтен документлар да бар. Әмма кадастр ялгышы киткән. Биредә җир кишәрлеге берсе өстенә икенчесе яткан. Икенче төрле әйткәндә, күршедәге дача җире Петр Григорьевның дачасы җире өстенә рәсмиләштерелгән. Моны төзәтү өчен кадастр инженерына мөрәҗәгать итәргә. Киткән хаталарны төзәткәннән соң гына Петр Андреевич дачасын рәсмиләштерә ала. Мин шулай ук башка милекчеләргә дә мөрәҗәгать итәсем килә. Күршеләр дә Петр Григорьевка үз чиратларында ярдәм итсеннәр иде. Төрле инстанцияләрне үтеп пенсионер Росреестр белгечләренә мөрәҗәгать итә. Управление Росреестра по Республике Татарстан Республикасы буенча Росреестр идарәсе кадастр инженерларының рейтингын әзерләде. Аңа карап гражданнар аларны сайлый ала. Әлеге рейтинг документларны әзерләү сыйфатына һәм кадастр учетына куйганда уңай һәм кире кагылган карарларга нигезләнгән. Ул һәр ай саен яңартылачак. Моның белән Татарстанның Росреестр сайтында танышып була. Без аның белән кадастр эшләрен башланыр алдыннан килешүләр төзегәндә танышырга тәкъдим итәбез. Кадастр инженерлары ясаган документлар еш кайтарыламы? К сожалению, ошибки, совершаемые кадастровыми инженерами... Кызганычка каршы кадастр инженерларының ялгышкан очраклары була. Эш барышында күренгәнчә, аларның сыйфатсыз башкарган эшләре аркасында кадастр учетында кире кагу яисә туктату кебек карарлар булгалый. Шулай ук кадастр учеты өчен документларны әзерләгәндә инженерларның игътибарсызлыклары аркасында да килеп чыга мондый хәлләр. Кадастр инженерының белемле, үз эшен яхшы белүеннән тора барысы да. Хокукларны теркәү, кадастр учетын үткәрү өчен кирәкле документларны җиренә җиткереп әзерләү барысы да кадастр инженерларына бәйле. Шуңа да аларны сайлаганда игътибарда булырга кирәк. Например, отсутствует документ основания. Петр Григорьев 16 ел буена үзе карап торган дача җирен рәсмиләштерә алырмы? Бу хакта киләсе сюжетларыбызда сөйләрбез.